Барлык галәмнәрне юктан бар кылып, адәм балаларын һәм җеннәрне үзенә гыйбадәт кылыр өчен генә дөньяга яралткан, дөньяга бар иткән һәм бөтен нигъмәтне, җирдәге булган бөтен нигъмәтне адәм баласы өчен барлыкка китереп, Шушы ризыкларга шөкер итеп яшәгез дип әйтеп әмер итүче Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән Әлхәмдулиллаһи Раббил Аләмин дип әйтеп әйткән хәмдләребез, сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә шушы динебезне башыннан алып ахырына кадәр аңлатып калдыручы, безгә юл күрсәткән сөекле юлбашчыбызга, җитәкчебезгә Сөекле пәйгамбәребезгә, саллаллаһу алейхи вә сәлләм, күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Әлләзина язкуруна Аллаһа кыяман ва кугудан ва аля җунубихим." Ул мөмин мөселманнар ди. Һәм аз сызыклап әйтә, улул әлбәб акыл ияләре. Чын акыл ияләре. Аллаһны таныган кешеләр нишлиләр? Әлләзина язкурун Аллаһа кыяман. Аягүрә басып йөргән вакытларында да Аллаһны зикр итәләр ди. Менә барасың, кая булса да. Кайтасың, Аллаһны зикр итәсең. Ул җәмәгать бер-берең белән сөйләшеп бармаска дигән сүз түгел. Ике кеше барган вакытта бер-берең белән сөйләшеп бармаска түгел. Сөйләш, ләкин шушы сөйләшүең дә әгәр дә Аллаһ хакында булса, син аларга нәрсәдер өйрәтәсең. Яки берәр синең менә монда хатаң бар дип әйтеп төзәтәсең кимчелеген. Коръән укыгандамы, намаз укыгандамы, азан әйткәндәме, син аларга әйттең. Бу зикер. Бу Аллаһны зикер итү. Әгәр син анарга Коръәннән берәр аят укып, шушыны сөйләдең икән, бу зикер була, җәмәгать. Ул аягүрә басып торган вакытларында гел Субханаллаһ, Әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр дип әйтеп шушы бөек зикерләрне әйтеп йөрү генә түгел. Әгәр син бер дәрестә утырасың икән, шушында Коръән укырга өйрәнәләр, яки башка темаларга, шушы дәрестә утыруың синең зикер, Аллаһны зикер итү. Һәм монда инде син утырып торасың, Аллаһ Тәгалә әйтә, Кугудән утырган хәлләрендә Аллаһны зикр итәләр ди. Утырып торган вакытларында. Ва аля җунубихим һәм алар ди яннарына ятып хәл җыеп ятам инде ул болай гына ятып торамы? Яткан вакытларында да Аллаһ Тәгаләне зикр итәләр ди. Әлләзина язкурун Аллаһа кыяман басып торган вакытларында. Ва куудән утырып торган вакытларында зикр итәләр Аллаһ Тәгаләне. Ва аля җунубихим яннарына ятып торган вакытларында Аллаһны зикр итәләр ди. Вә ятәфәккәруна фи халкис сәмәвати вәл ард. Һәм алар, менә бу җәмәгать сыйфат. Сыйфат. Мөселманнарның һәм акыл ияләренең сыйфаты күкләрне һәм җирләрне күреп, карап, Аллаһ Тәгаләнең бөеклеген таныйлар, фикерлиләр ди, җиргә карап. Җирдәге үскән үсемлекләргә карап. Менә асфальт җәеп киткәннәр, мәсәлән, асфальт җәеп киткәннәр, асфальтны тишеп чыккан чирәм. Асфальтны, э, мәсәлән, тишеп чыккан ташларны бәреп чыккан гади генә һәм йомшак кына гөмбә чыккан. Ә ни өчен? Ә ни өчен шушылар? Син аны лом белән дә, киркалар белән дә озак азапланасың шушында. Берәр нәрсә эшләр өчен. Ә ул үлән чыккан. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Юсаббиху лаху ман фис самавати ва ман фил ард." Аллаһ Тәгаләне зикер итеп, тәсбих әйтәләр ди, җирдәге булган бөтен әйбер. Үләннәр тәсбих әйтә. Димәк, җәмәгать, әгәр син тәсбих әйтсәң, көчле буласың. Рухың көчле була, рух. Сиңа җәмәгать зикер итү аркасында Аллаһ Тәгалә сиңа рухыңа һәм тәнеңә көч бирә. Син аны җәмәгать сизмисең дә. Ул син сына син аны җәмәгать. Ул мин тагы бер кат искә төшерәм, ул тәсбих турында. Гали белән Фатима радияллаһу анһа пәйгамбәребезнең кияве белән кызы нәрсә сорап киләләр пәйгамбәребездән? Авыр тормыш булганга күрә. Ул бит җәмәгать хәзергесе вакыттагы кебек түгел тормышлар. Әле безнең генә кайчан гына шушындый тормышлар башланды. Ваз кергән, су кергән, су алып кермибез дә, су алып чыкмыйбыз да. Керләрне дә инешкә дә барып чайкамыйлар, елгага да алып бармыйлар. Шунда стиралкага ыргыталар да, бетте ул киптереп тә бирә. Җәмәгать, идән юуу да бер нәрсә дә хәзер проблема түгел. Ул вакытта авыр тормыш булган хатын-кызның. Һәм алар икесе дә хезмәтче сорап килгәннәр, хезмәтче. Ә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, хезмәтчегә караганда сезгә хәерлерәк булган әйбер өйрәтимме ди. Әлбәттә, яннарына утырып, йоклар алдыннан 33 тапкыр субханаллаһ Җәмәгать, субханаллаһ дигән сүзгә тукталырбыз әле иншаллаһ. Субханаллаһ. Чөнки адәм баласы субханаллаһ дигәндә субхан раббиял а'ла дигәннәрне намазда әйтүен әйтә, ләкин мәгънәсен аңламый. Бу әйбәт түгел. Субхан раббиял азим дип әйтә, аңламый. Субхан раббы субханаллаһ дип 33 тапкыр әйтегез ди. Аннарысын әлхәмдулилләһ дип 33 тапкыр әйтегез ди. Аннары 34 тапкыр әйтегез ди, Аллаһу Әкбәр дип әйтеп. Шушы зикерләрне әйтсәгез ди, тормышыгыз җиңеләер ди. Хезмәтче кирәкми башлый, шушы зикерләрне әйткәннән соң җәмәгать, йоклар алдыннан. Алар арыганнар бит инде көне буе. Аллаһ Тәгалә ди, Фатима әйтә, радияллаһу анһа, эшләремне Аллаһ Тәгалә җиңеләйтте ди. Җәмәгать менә шушы әйберне күрдең икән, әй бит, шушы, мәсәлән, шушы бая әйткән ташларны бәреп актарып, асфальтларны җимереп чыккан шушы үләнне күрдең икән, Чирәмнәрне күрдең икән, син әйт, Субханаллаһ. Субханаллаһ. Нәрсә ул субханаллаһ? Җәмәгать, без аны гел кабатлыйбыз. Намаз укый башлыйбыз, Аллаһу әкбәр дигәннән соң нәрсә эшлибез? Субханакаллаһумма диябез. Эй Аллаһ, син бөтен гаептән, бөтен кимчелектән ерак. Бернинди кимчелегең юк. Шушы җәмәгать субханәкә дигән кеше яки субханаллаһ дип тәсбих әйтә торган кеше ул бер вакытта да теле белән ни өчен Аллаһ Тәгалә болай эшләде соң дип әйтә алмый аннары. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең гаебе юк. Ни өчен шушындый җир тетрәү булган, фәлән балл, 5 балл бөтен йортлар җимерелгән, хәрабәләр астында балалар калган. Ә ник Аллаһ Тәгалә аларны коткармаган? Синең субханаллаһ диюеңнең мәгънәсе калмады хәзер. Син аны әйтәсең сәҗдәдә субхана, тагын да олырак иттереп әйтәсең, Раббиял әгълә, әгълә. Бөек булган Раббымны барлык кимчелекләрдән, барлык гаепләрдән ерак дип беләм. Бер генә дә гаебе юк Аллаһ Тәгаләнең. Хәзер син әйткәнчә, әгәр дә ник теге бала үлгән, Ник теге хатыннарны, шушы балаларны, зәгыйфьләрне Аллаһ Тәгалә сакламаган соң? Кая караган дигән сыманрак әйтә. Әйе, шулай дип әйтә. Ә кая караган ул? Где был ди ваш Аллаһ ди? Шушылай дип әйтә. Шул кая? Җәмәгать аны мөселманнар да, намаз укучы кешеләрнең дә фикерләренә шушындый шайтан, шундый уй ыргытырга мөмкин. Кемнеңдер газиз баласы үлеп киткән, кемнеңдер ул батып үлгән суга, ә ник Аллаһ Тәгалә карамаган дип әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Субханәкә дип әйткәннәр, фәрештәләр, синең бер гаебең дә юк дип әйткәннәр. Гаепне Аллаһ Тәгалә эзләргә куша үзегездән ди, сездән ди. Синең гөнаһларың аркасында ди. Ә ул балаларның нинди гөнаһысы бар ди? Ул балаларның җәмәгать гөнаһысы юк. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Куллу нәфсин заикатул маут. Бөтен җан иясе ди, үлемне татыясы, татыячак ди. Кайчан да булса, бу мәңгелек түгел. Син иртәме соңмы китәсең. Ул балалар, җәмәгать, үлгәннәр һәм алар кыямәт көнендә туп-турыга җәннәткә керәләр. Гөнаһсыз, хисапсыз. Әле әти-әниләренә шәфәгатьче булалар тагын. Яклаучы булалар. Җәмәгать ул, әгәр дә син субханаллаһ дип әйттең икән, бөтенесе дә син теләгәнчә бара дигән сүз түгел, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә белә. Менә дога кыласың. Ник догамны Аллаһ Тәгалә кабул итмәде? Ник Ишетмәде, алай ахрысы ди. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, Сәмиун басир, ул ишетүче һәм күреп торучы ди. Әгәр син хәзер ишетмәде ахрысы дип әйттең икән, син аны кимчелекле дип белдең. Ул бөтен нәрсәне ишетә. Хәтта кычкырып дога кыла торган сәхабәләргә әйтә, Аллаһ Тәгалә саңгырау түгел дип пәйгамбәребез әйтә. Кычкырмагыз. Эчтән генә дога кылыгыз, бөтен нәрсәне ишетә. Кулларны күтәргәнче, күңелеңдәге инде сүзләрнең нәрсә нинди сүзләрне әйтергә теләгәнеңне Аллаһ Тәгалә белә инде. Дога кылдым, ничә еллар дога кылдым ди. Кабул итми ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин кабул итәм ди. Син хәзер Аллаһ Тәгаләне гаепләдең. Син бәлки субханаллаһ дип әйтәсеңдер. Намаздан соң бәлки калдырмыйсыңдыр бер дә субханаллаһ дип 33 тапкыр бармакларың белән әйтәсеңдер. Ләкин бу сине юкка чыгарды хәзер. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Фәсәббих бисми раббикал азим дигән аят иңгәч, олуг булган олуг Раббың Аллаһны мактап тәсбих әйт дигән аят иңгәч, пәйгамбәребез әйтә, рукук кылган вакытта рукук бил бөккән вакытларын вакытларыгызда ди, шушы тәсбихны әйтегез ди. Субхана раббиял азим дип әйтегез. Субхана раббиял азим. Без җәмәгать рукукка бөгелдек. Аллаһ Тәгаләне олылыйбыз ничек? Иң беренче бил бөгәбез, бил. Билне бөктек, бу Аллаһны олылау. Билен бөкмәгән кеше ул Аллаһны олыламый. Тәкәббер. Һәм хәзер җәмәгать хәзер бөгелде биле белән бөгелеп торган вакытларында Хәзер Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсына. Әмеренә буйсына ничек? Субхана раббиял азим дип әйтә. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәсәббих бисми раббикал азим" ди. Олуг булган Раббың Аллаһны мактап тәсбих әйтте. Һәм Субхана раббиял азим диябез. Ничек? Субхана. Субхана. Барлык кимчелек гаепләрдән ул ару. Ул ерак. Нинди? Рабби, Рабби, минем Раббым, Әл-Әгълә, бөек булган Раббым Аллаһ бөтен кимчелектән пакь. Телең белән әйттең хәзер. Хәзер нәрсә калды, җәмәгать? Күп кешенең шушы бөгелүдә һәм теле белән әйтүдә генә кала бөтен әйбер. Өченче, бик мөһим бер агъза кала буш. Ансы җәмәгать калеб. Калебең белән олыла тагын. Синең гәүдәң олылады, рукукка китте. Телең белә дә әйттең Аллаһ Тәгалә әйткәнчә, ләкин калебең буш, нәрсә әйткәнеңне белмисең, ничек мактаганыңны. Әй, бер тапкыр әйт Субхан Раббиял Азыйм дип. Өч тапкыр әйт сөннәт буенча. Тагын арттыр, әгәр дә күбрәк телисең икән, үзең генә укыйсың икән, яки җәмәгать риза икән, анда тагын күбрәк әйт. Субхан Раббиял Азыйм. Аят иңә икенче аят. Сәббихисмә раббикәл ә'лә. Бөек булган, бөек булган. Раббым Аллаһны бөтен кимчелектән ерак ару дип беләм. Шушылай дип әйтте. Раббиял әгълә, Субхан Раббиял азыйм дигән рукукта әйттең, сәҗдәдә вакытта. Иң кадерле булган урынны адәм баласының. Ул бит инде борынын чөеп йөри җәмәгать, борынын чөеп йөри мин кем дип. Исән булган, сау, сәламәт булган вакытта, яхшы машинада йөргән вакытта, яхшы өе. Ни өчен җәмәгать? Иң кадерле, хөрмәтле булган маңгайны, чөелә торган борынны җиргә куябыз. Аллаһ Тәгалә каршында үзебезне түбәнчелекле иттереп, син бөек Раббым, мин синнән башка беркем дә түгел, бер нәрсә эшли алмыйм. Сулыш сулый алмыйсың. Ковид вакытында без аны белдек. Исең исне дә тыя алмыйсың, тәмне дә тыя алмыйсың. Аллаһыдан башка. Менә шул вакытта белдек без нинди зур нигъмәтләр икән бездә. Тәм тату, ис тою. Ә борын күтәрелгән иде. Шуңа күрә иң зур гөнаһлы бәндә башын сәҗдәгә куймый торган бәндә. Анардан да зур гөнаһ юк. Ул аракы эчүдән, зина кылудан, урлаудан, кеше үтерүдән, Риба ашаудан, ягъни проценттан кергән керемне ашаудан, әти-әниеңне рәнҗетүдән һәм башкалардан, бөтенесеннән дә олырак гөнаһ нәрсә? Сәҗдә кылмау. Чөнки ул иблиснең сыйфаты. Качество иблиса, иблиснең сыйфаты. Иблис нәрсә диде? Мин сәҗдә кылмыйм диде. Шуңа күрә җәмәгать башыбызны сәҗдәгә куябыз да, ул бит җәмәгать кая куябыз без аны? Аяк белән таптап бери торган җиргә куябыз без аны. Кемдер анда аягы белән баскан бит инде җәмәгать. Син аны үзең дә баскан инде, син анда кеше дә баскан инде. Син анда маңгаеңны куясың. Паласка гына түгел. Кырда булсаң, син көтү көтәсеңме син? Бәлки син җиләк җыясыңдыр болында. Намаз вакыты җитте, шунда укыйсың намазны. Җәймә, бөтен җир чиста. Җир чиста. Башыңны сәҗдәгә куй. Менә кемне Аллаһ Тәгалә ярата. Һәм шушы вакытта әйтәсең, сәҗдәдә вакытта, Аллаһ Тәгаләгә иң якын вакытта син әйтәсең, Субхана Раббиял Әгълә. Бөек булган Раббым Аллаһны бөтен кимчелектән ерак дип беләм, бөтен гаеп, бер нәрсә белән дә гаепләп булмый. Идеальный, менә җәмәгать карагыз. Аллаһ Тәгалә үстерә торган үләннәрне, Аллаһ Тәгалә үстерә торган агачларны, күкләрне, һәл тара мин футур, Аллаһ Тәгалә сорау бирә. Кая, күрәсеңме син анда берәр нинди җимерек, берәр ярык, берәр шушындый кимчелекле урын? Юк. Аллаһ Тәгалә төзегән әйберләрнең бөтенесе камил, идеальный. Ә менә без берәр нәрсә ясыйсың, каяндыр я кыйшая башлый, яки күпмедер авышкан була, я китә, я ярыклар китә. Яки ишелә башлый, я куба башлый. Адәм баласы гел яңартып тора, гел реформа ясый, гел яңартып тора, гел инновацияләр, гел алга китеш. Аллаһ Тәгаләнең бер тапкыр төзегән, бер тапкыр. Һәм ул дөнья беткәнчегә хәтле дәвам итә. Адәм баласын төзегән ул гел шул, берни эволюция юк. Умарта кортын төзегән ул гел шул. Дөнья Дарвин үзе дә кеше маймылдан яралган дип, дип әйткәч, умарта кортын өйрәнә өйрәнә дә, әллә качангы ул, алар әйтәләр бит инде, 100 мең генә түгел, миллион еллар элек умарта корты кәрәзләрне ясаган. Умарта корты гел шул ди, эволюция кагылмаган ди монарга ди. Дарвин үзе әйтә, исе китеп. Бөтен нәрсәнең ди эволюциясе бар ди, умарта кортыныкы юк ди. Һәм ул әйтә үзе, әгәр мин моны ди исбат итә алмасам, аның берәр күчеш чоры, берәр нинди переходный период булганлыгын исбат итә алмасам, минем бу теориям ди юкка чыга ди, бөтенләй ди. Ул үзе дә бит җәмәгать, ул теория генә аның да. Субханалла, күрәбез. Ишетәбез шуны. Субханаллаһ. Аллаһ Тәгалә бер тапкыр төзи һәм ул бетте. Ул икенче елга аны яңартмый. Кара әле бу дөресрәк булмаган дип әйтеп, бүтән төрле ясамый. Һәм шуңа күрә без әйтәбез, күрәбез дә айны да, кояшны да, искән җилләрне дә субханаллаһ диябез. Үзебезне күрәбез дә, көзгегә карыйбыз да, субханаллаһ диябез. Матурлыкны, чибәрлекне күргәч тә, кешенең акылын, ул ясаган җәмәгать изобретениеләрне, уйлап чыгарган әйберләрен күргәч тә, нәрсә диябез? О, бу кеше башлы, субханаллаһ диябез, чөнки анарга Аллаһ Тәгалә биргән ул зиһенне. Рәттән түгел, бөтенесен дә бирмәгән бит. Аллаһ Тәгалә бирә бөтенесен. Аллаһ Тәгалә бирә дә ала. Әгәр дә сулатмаска теләсә, сулатмый ул сине. Бер 90 яшьлек бабайга шушы ИВЛны куйгач, анарга әйтәләр, менә шушы күпмедер ята бит инде. Менә фәлән хәтле шушы сумма түләргә кирәк. Бу чит илдә. Шушының кадәр доллар түләргә кирәк, берничә мең. Елап җибәргән бабай. Акча жәлләп елый дип уйлаганнар инде яки акчасы булмагандыр дип уйлыйбыз. Һәм ник елыйсың алай? Елама инде, түләрсең әле берәр ничек дигәч, бабай әйтә, юк ди. Мин анарга еламыйм ди, улларым ди. Кызларым ди, медсестраларга әйтә. Юк ди, анарга еламыйм ди. Сез миннән ди, ничәдер көн, ничәдер атна, ничәдер ай миңа ди шушы һаваны керткән өчен акча сорадыгыз ди. Миңа ди ничә еллар гомерем буе 90-га хәтле ди мин ди шушы чир белән әле чирләгәнем булмады. Аллаһ Тәгалә миннән бер нәрсә дә сорамады шушы һава өчен ди. Менә җәмәгать, нинди органнар биргән безгә. Исне тоябыз, рәхәтләнеп сулыйбыз. Без җәмәгать бит сулаган саен без шөкер итәргә тиеш Аллаһ Тәгаләгә. Һәм менә шуның өчен дә без җәмәгать әйтәбез, шушының кадәр камил иттереп, совершенство төзегән һәм безне бер туктамый, кулле яумин хуа фи шәън дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәр көнне эштә ди, сезне тәрбияләп тора. Без бит ашказаныбыз ничек эшләгәнен, эчәкләрдә нинди эшчәнлек барганын, бөерләрнең, бавырларның, үпкәләрнең, нерв җепләренең берсен дә белмибез. Аллаһ Тәгалә тәрбияли барысын да. Кан әйләнешләр, күз күрүләр, колак ишетүләр, ис тоюлар, тәм татулар, бөтенесе Аллаһ Тәгаләнең идарәсендә. Һәм нинди искиткеч камил иттереп төзелгән. Һәм шуның өчен Аллаһ Тәгалә бер нәрсә дә сорамый. Гыйбадәт кыл ди миңа ди. Гыйбадәт кыл, эй адәм баласы ди. Башыңны сәҗдәгә куй ди. Тәкәбберләнмә ди. Һәм шушы сәҗдәләрдә Субхана раббиял әгълә дип әйтәбез. Субхана раббиял азим дип әйтәбез. Субханaka Аллаһумма ва бихамдика сине мактап, сине бөтен кимчелектән, гаепләрдән аралыйм, Раббым, синең бер гаебең дә юк дип әйтеп намазны башлыйбыз. Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр биреп, шушы ишеткәннәребез белән иманнарыбызны куәтләргә, Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә, башыбызны сәҗдәгә куеп, аны олыларга, үзебезнең адәм баласы икәнлегебезне, аның нигъмәтләренә, аның рәхмәтенә, аның ярдәменә мохтаҗ икәнлегебезне күрсәтеп, белгертеп, сәҗдәләр кылып, гыйбадәт кылып яшәргә Субханаллаһ дигән вакытларда аның мәгънәсенә төшенеп, тәсбихларны әйтергә, Аллаһны мактап яшәргә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да ярдәм бирсә иде. Файдалы гыйлемнәр биреп, шушы гыйлемнәребезне файдалы изге гамәлләргә кабул була торган гамәлләргә багышларга, Аллаһ Тәгалә каршысында кабул гыйбадәтләр кылырга Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде барыбызга да. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин.